Ни кичерә икән әти хәзер? Ничек микән ул, үле килеш анда, беркемнең буе җитә алмаслык аста, юештә, салкында ялгызың яту? Һәр иртә саен кояш туачак, таң атачак, кич җитәчәк. Ә син юк. Барысы да бар, барысы да үз урынында. Чәчәкләр, таулар, агачлар, елгалар, йортлар, шәһәрләр, дөнья. Ә син юк. Һәр көн саен кешеләр каядыр ашыгачак, кемнәрдер талашачак, сөешәчәк, балалар тәпи йөрергә өйрәнәчәк. Җиһан. Һәр көз саен алтынсу төскә һәм пычракка батачак. Һәр кыш саен аклыкка, сөт кебек, аклыкның үзе кебек, ап-аклыкка күмеләчәк. Һәр яз саен бөреләр шытып, Анадан тума каен кызлары читенсенеп кенә киемгә төренәчәк. Елгалар ташып агачак. Ә син юк. Дөнья шулкадәр матур һәм бәхеткә тиенер өчен сиңа бик аз, бик аз нәрсә. Бары тик булу, исән булу, яшәү җитәр иде. Әмма син юк. Барысы да бар, барысы да үз урынында. Ә син юк. Һәм бәлки, иң куркынычы, син генә юк.